Бүгін біздің кітапханада yazушы, тарих фәннәре кандидаты, актив жәмәгать эшлеклесе, татар халкының сөйекле кызы Фәүзия апа Бәйрәмованың 2015 елда чыккан «Она» исемле китабын тәкъдим итү кичәсе. Күптән түгел Кыргызстан Республикасында бу китапның презентациясы булып узды. Татарстанда китапны тәкъдим итү бүген беренче тапкыр безнең китапханабызның кысаларында уза. Чынлап та бу китапны язу bir караганда кисәк кенә килеп чыкты. Икенчедән мин үзем дә моңа гомер буе әзерләнгәнмен икән бу китапны язырга. Кичкенә генә китапны кисәк кенә килеп чыгуының сәбәбе узган ел ураза вакытында Ринат Закиров Татар конгрессы рәисе шалтыратып, Фәүзия ханым Чыңгыз Айтматовның әнисе турында китап язырга кирәк, аны сез язырга тиеш диде. Мин әлбәттә югалып калдым, әзер түгел идем. Чөнки бөтенләй башка планнарым бар иде. Әмма ләкин безнең татарда бер гадәт бар, безнең буында бигрәк тә без ярар сүзен тиз әйтәбез. Ярар дидем. Ярар дигәч инде без инде чигенмибез. Безнең буын шулай тәрбияләнгән. Ярар дигән сүз әйткәч, ул безгә закон. Битте. Ярар дигән сүзне әйткәннән соң, мин бик китап өчен материал туплый башладым. Иң беренче чыгып, ул әйтте, Кыргызстанга барырга кирәк диде. Мин аңа әйттем, Ринат Нурисмәйтән башта Кыргызстанга түгел, Кукмара районының Мәскәр авылына барырга кирәк дидем. Чөнки Нәгыйм апаның әтисе Хәмзә абый Мәскәр авылыннан бит дидем. Чөнки Нәгыйм апа татар хатыны, Хәмзә абый Мәскәр авылыннан чыгып киткән. Әнисе Семипалатинский шәһәренә, ул да татар шушы безнең яклардан чыгып киткән кеше Нәгыйм апаның. Башта мәйтем Кукмара якларын барып тикшереп кайтырга кирәк. Һәм шулай эшләдем дә Кукмарага, Мәскәрәгә, аннан киттем Малмышка, чөнки ул вакытта 19 гасыр азагында, 20 гасыр башында әле Вятка губерниясына кергән, Татарстанның теге исе төсе дә булмаган дигәндәй. Һәм бөтен документлар шунда саклана, һәм Киров шәһәренә чыгып киттем, әлбәттә. Миңа документларны табырга кирәк иде, миңа ревизия материалын табырга кирәк иде. Һәм кулымнан килгәнчә Татарстанда мин бу эшләрне эшләдем. Ревизия материалларын да таптым, әмма ләкин анда буталчыклык булганын күрдем, чөнки шәҗәрәдә бер төрле, ревизия материалларында икенче төрле. Әлбәттә мин галимнәр белән киңәшкәч, аларына да җавап таптым. Һәм чират җитте Кыргызстанга чыгып китәргә. Анда да Аллаһ Тәгалә юлларыбызны ачты. Нәгыйм апа Гатилвалиева Айтматованың 110 еллыгын уздыралар иде. Андагы татар оешмасы белән Кыргызларның әни дигән оешмасы. Татар конгрессы безнең Ркаи Зайдулла белән икебезне шунда җибәрде. Үзләре түләп әйттеләр, Ркаи Зайдулла әдәби әсәр язачак, Фәүзия ханым сез документаль китап язырсыз дип. Ярар дидем инде, анда да ярар дидем. Шулай итеп бардык без, мәҗлескә эләктек, бик зур юбилей. Бүләкләребезне бирдек, сүзләребезне әйттек. Анда мин тагын үземнең шартымны куйдым. Мин Нәгыйм апа туган Каракөл шәһәренә барырга телим дидем. Каракөл шәһәре дөньяның читендә, Кытай чигендә, Ысык-күл буенда 400 чакрым самолетлар да очмый, пароходлар да йөрми, машина юлы да бер яклы гына үлле битешле, җир тетрәп тора, көннәр алаш без барганда гына җир тетрәде. Бер көн бардык, бер көн кайттык, бер атна вакытыбыз шунда үтте. Мин инде бардым барыбер, алып бардык бөтенесендә. Шулай итеп анда баруыбыз бик яхшы булды. Музейларда, архивларда туганнары, чыбыгычлары бөтенесен күреп, очрашып, Каракөл шәһәрендә дә җирдә материалларны җыйдык. Һәм мин Нәгыйм апаның биографиясын тургыза башладым. Беренче ир аша, ир кайда хатын шунда. Ире аша, ир кайда эшләгән, изләп таптым. Ире белән 23 елны алар язылышкан дип, ансы да шикле, 23 елны язылышкан, ну документ шулай күрсәтә. 25 елдан ире белән. Минем ачып калды 21 елдан 25 елга хәтле. Балалары да белми, бер кем белми. Ансында изләп таптым, кайбер кешеләрнең хатирәләре ашаймы, кайбер кешеләрнең истәлекләре аша, балаларның истәлекләре аша, аның белән яшәгән бергә булган элекке комсомолкаларның истәлекләре аша, 1000 төрле истәлекләре аша мин сүздем. Биографиясын төзедем Нәгыйм апаның. Мин аны төзедем, минем бераз гына ачык калган урыннарым бар, ачылып бетмәгән. Мин анда сорау биреп калдырдым. Мин буны ачыклап бетерә алмадым дип. Менә шушыларның бөтен өчен җыйгач, туплагач, биографиясын эшләгәч, истәлекләрне бөтенесе укып чыккач, миңа кайбер әйберләр җитми башлады. Мин сорау бирдем, ни өчен Чыңгыз Айтматов әнисе турында бер әйбер дә язмаган? Мөмкин түгел, нәрсәдер булырга тиеш. Һәм мин изләтә детство дигән Германиядә диктофонга диктовать иткән китапны, ул Германиядә чыккан.
Кыргызстанда бик соңына рус телендә басылып чыккан. Шушыны алмыйча китапны язырга утырмыйм. Мөмкин түгел, әнисе турында бер әйбер дә булмыйча, мөмкин түгел дип. Китапны бик авырлык белән Кыргызстанга алдым. Уже январь җиттиме? Майда китап уже боксаларында ятырга тиеш Татар конгрессы. Әле китап языла башламаган. Мине хөкем ителгән, мине бер җиргә чыгып китә алмыйм хәзер. Хөкем карары кулымда, көн сайын полиция килә, өйгә көн сайын эзәрлектәү. Компьютерларны алып чыгып киттеләр. Улар адайме тентеп, архивлар чыгып китте. Китапны язарга кирәк, ярар дип әйттем бит, име? Компьютер китте, архив китте, китаплар килми Кыргызстаннан. Аллаһ рәхмәте белән Айдар аби компьютерын биреп торды. Ноутбукны Америкада алып кайткан, үзе хәтта бер хәреф язып карамаган. Китаплар килде Кыргызстаннан, име Казан ашан конгресс аша. Мин әйттем, Фәүзия, авызыңнан кан тамса да, бурыңнан кан тамса да, син бу китапны язырга тиеш. Без шундый булам бит инде. Шулай дип мин январда язырга тотындым. Мин кар яуганны да күрмәдем, мин кар эрегәнне дә күрмәдем. Мин агачлар яфрак атканны да күрмәдем, чәчәк атканны да күрмәдем. Әмма ләкин 15 майда бу китап Татар конгрессына килгән 700 хатын-кызның букчаларында бүләк булып ята иде. Ничек язганымы үзем генә беләм. Менә шул каршылык, беренче каршылык булды, материал җитмәде. Икенче тагын бер каршылык бар әле җәмәгать. Аны моннан да авыр. Миңа әйттеләр кайтуга. Үземнең каләмдәшләрем дә, Казанда да, шушы ырка илләрдә әйтте, хәтта ирем дә әйтте. Ник син аларны күтәрәсең? Алар бит татар халкына бер әйбер эшләмәгән. Шыңгыз Айтматов мин татар дип әйтмәгән, татарлыгын язмаган. Катнаш никахларга гомер буе каршы булдың, булар бит катнаш никах. Ник син аларны күтәрәсең дип миңа әйттеләр, кулыма суктылар, йөрәгемә суктылар. Нишләргә дидем, әле ярый материалларны өйрәнеп өлгергән идем. Шушы материалларны өлгергәндә мин Нәгыймә апаның кишилек сифатларын ачтым. Нәгыймә апаның, мин әйттем, мин беренчедән Шыңгыз Айтматов турында китап язмыйм дидем. Ул монда берничә урында гына искә алына. Истәлекләр, әйтеп бетермәдем, әнисе турында язмаган булып чыкты. Теге детство китабы килде, әбисе турында бар, дуслары турында бар, әнисе турында бер-ике җөмлә генә. Бүлекләп карыйм, кыргызчасын укып карыйм, урысчасын укып карыйм. Әнисе турында бер бүлек булыр дип уйлыйм бит инде. Детство бит. Юк. Шуннан тукталып әйтәм. Мин бит Шыңгыз Айтматов турында китап язмыйм. Мин Нәгыймә апа. Аның кишилек сифатлары, кишилек сифатлары җәмәгатьләр чынлап да зур хәрефтән язырлык. Ана дип зур хәрефтән язырлык. Мәйтәм, син ана турында яз, Фәүзия. Син кеше турында яз. Нәгыймә апаның кишилек сифатлары шушыннан ачтым. Да, әйе, аның балалык еллары искиткеч бәхеттә үтә. Хәмзә абый бүтән Каракулында, бүтән Кыргызстанда, хәтта бүтән Россиягә, патшага товар ташый торган беренче гильдияле сәүдәгәр була. Каракулдагы 3 йорты, 5 кибете, флотилиясе ысык күлдәйме, комбинатлары, тире күн бүтән аның кулында була. Искиткеч бай. 8 баласы тәгәрәп үсәйме, хатыны кырыенда Газиза Бану, бүтүнүсү бар. Революция килеп, бүтүнүсүн тартып алалар. Үйләрендә, дашысында тора башлый. Пранзаран килеп битә, балаларын кайсын аталар, кайсын асалар име, кайсы шәхес культивлары Пранзаран 31 елны Газиза Бану апа үлә, 32дә үлә Хәмзә абый, атасы үлә, анасы үлә, Нәгыймә апаның абыйларын атып бетерәләр, исән калганнары сугышта үлә, 37 елны ирен кулга алалар. Һәм менә бу хатын чын-чынлап тормышның, авырлыкның, фаҗиганың нәрсә икәнен шушында таный. Ирен кулганда алганда Нәгыймә апа Мәскәүдә була. Яңа туган бала, Роза. 6 айлык 30 елның августы. Бүтән Кыргызстанда кулга алулар бара, кулга аласыларын беләләр. Нәгыймә ялына иренә бергә кайтты Кыргызстанга. Ни әйтә, күрә кул әйтә, юк ди, син кайт ди, туган авылыма кайт ди. Һәм утыртып җибәрә поездга. Һәм алар бүтән әлбәттә күрешмиләр. Менә күз алдына китерегез. Бер баласы 6 айлык, икенчесе 3 яшьлек Дустияйме. Илгиз абый 7 яшьлек, Шыңгыз 9 яшьлек. Шушыларны итеп зир идәнле Шөкер авылына кайтып егыла Нәгыймә апа. Зир идән. Бер нәрсә юк ашарларына, эшәрләренә. Нәгыймә апа инде беренче баласын тапканда ук авырый башлый, икенчесен тапканда битне астма белән егыла. Бума шире. Буыннар шишү шире. 49 яшында ул уже 2нче группа инвалид була Нәгыймә апа. Шуннан уйлап, 49 елында 45 яшында. Шул хәтле каты ширле. Нәгыймә апаның батырлыгы
Шыңғыз Айтматовны да тәрбиелеу түгел. Илгизерне шушы балаларны ашқа үтірмәу. Шушындай жер идәннәрдә яшәп тә, аларда кешелек сифатлары бирү. Алардан ниндидер явызлар тәрбиеләмәү, әхлак сифатлары бирү. Алардан кеше ясау, аларны укыту. Мәгърифәт орлыгы сибеп бергән татарларым турында бу китап. Шуңа күрә миңа теге гаип белән чыкмасыннар. Айтматов бит ул татарга берәйбер эшләмәгән. Ник яздың дип. Бу безнең бәхет тә шундый. Бәлки фасигадыр да бер яктан. Бу чын мәгънәсендә без милләтләрнең анасы булганбыз икән, җәмәгатьләр. Бу китапны укыга шунда килдем. Кунаевның да әнисенә, Нәгыймә апаның нинә килеп чыга? Әнисенә килеп чыга, Газизә Бануга, Семипалатинскийдан. Алмата Верный шәһәр булган, бүтүнче татарлар кулында булган. Һәм Алматаны тоткан беләсезме икән? Шушы Хәмзә абыйның атасының инисе. Исхак Хаҗи Габдулвалиев, хәзерге андагы бүтән базарлар, бүтән тошчыклар Исхак Хаҗидан калган. Ул турда мәкаләләр булганларда мин дә әзрәк иттем. Семипалатинскийны Мусиннар дигән татарлар тоткан, иртышлар буенча хәтта пароходлар белән йөргәннәр. Бүтән Фалатили татарлар кулында булган. Бер генә татар мәктәбендә юк. Без аяк тибә Россияны түгәбез. Татар мәктәпләре Төркия республикаларында да юк. Төркиядә дә юк. Казакъстанда да юк. Кыргызстанда да юк. Бер үзенә күрә төрки шовинизм дигән әйбер дә бар икән. Әзрәк кенә көнчелек тә бардыр име. Татарлар бит ул теге танк кебек киләләр дә үтеп китәләр. Алга таба. Орлыкларын сибәләр дә тагын алга таба китәләр. Кая барган үзе дә белми ул. Дөнья читенә барып карыйсы киләме? Аягын салындырып утырасы киләме татарның? Менә шушы татарлар турында шушы китап. Бөтенесен табырсыз. Нәгыймә апаны да, Каракулдагы татарларны да. Күкмара татарлары кая барсаң, ул Күкмара татарларына шаклар катам. Бүгенге көндә Каракул шәһәрендә бүтән бизнес Күкмара татарлары кулында. Электән килеп калган, анасын репрессияларында кашкан, умарта бизнесы булар кулында. Ит бизнесы булар кулында, süt булар кулында. Бүтән Кыргызстан, бүтән ризык белән шушы Күкмара татарлары